Кичкенәдән безне ялкаулык, хурлык дип үстергән булсалар, бүген психологлар трудоголик, ягъни эш җиреннән интегүче кешеләр саны артканлыгын билгели. Ни өчен бүген кайберәүләр өчен бар тик эш кенә бердән-бер яшәү мәгънәсенә үрелә. Эфирда таяуны ноктасы тапшыру студияда Венера Әйтова. Исәнмесез. Хәйле кич мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны сез шулай ук тимәл арышында әйтә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне ак нейтралитет формасында. Беренче сорауны һәммәгезгә бирәсем килә. Кем үзен бүген трудоголик дип әйтә ала? Бармы студиябездә трудоголиклар? Бүген монда димәк без трудоголиклар битен. Димәк, барыгыз да трудоголиклар. Гүзәл, ничек син үзеңне трудоголик дип исәплисең? Минем өчен эш ул Яшәү рәвеше. Әйе, яшәү рәвеше. Мин үземне эшсез берничек тә күз алдыма да китерә алмыйм, чөнки үзем сәхнә кешесе буларак, шуны әйтәсем килә. Сәхнәдә яшәмәсәң, бар хезмәтеңә үзеңне барлык дәрәҗәдә үзеңне бирмәсәң, ул сәнгатьтә эштә булмаячак. Шуңа күрә мин үземне эшсез берничек тә күз алдыма да китерә алмыйм, һәм мин монда биредә. Гомәр абый, сезгә сүзне бирми торабыз. Айгөл, син нишләп үзеңә рәткә кертәсең? Трудоголиклар, эш җиреннән Мин шундый бәхетле кешеләр рәтенә керәм, кемнең эшләү яраткан эше. Чөнки бар бит менә кем мәҗбүри йөри эшкә кирәк дип. Ә минем эшем ул ижад. Тора да, тагын эшкә барасы бар. Әйе, ә минем эшем инде ул гомумән мин бит беркемнең астында түгел. Мин иҗади кеше. Мин теләсәм бара алам эшкә, теләмәсәм бармыйм эшкә. Мин шундый ирекле шәхес дип әйтергә кирәк. Ләкин менә үземнең шундый холкымдыр инде, минем әтием дә шундый иде нәкъ. Ул бер эш белән генә канәгать түгел иде. Ул менә кая гына бар, менә нинди эш бар, радиода да, телевидениедә да, театрда да, училищеда да укытты. Ул ничектер үзен менә шулай тупларга тырышты үзенең тормышын. Һәм күрәсең, бу гадәт миңа да күчте. Мин инде бер җырлау белән генә мин канәгать түгел. Кемнәр мине белә? Актерлык та шулай ук, кулинарияда да, бөтен җирдә дә иң яхшысы булырга, шулаймы? Илназ, үзеңне син кем дип әйтә аласың? Мин инде шулай үземне сез әйткәнчә трудоголик дип әйтә алам. Ни өчен дигәндә, инде мин кичкенәдән авылда үскән, авыл малае. Инде безнең анда кичкенә чактан әти-әни тегел әйтеп, улым эшләргә кирәк, әни компьютер аласы килә, улым эшләргә кирәк, әни мотоцикл аласы килә, улым эшләргә кирәк. Шундый тәрбия белән үскәч, мин инде бүгенге көндә үземне теге эш сөючән кеше трудоголик дип инде әйтә алам. Инде 5нче класстан бирле көтү үсеп, колхоздан да нинди генә эшләр эшләмәдек инде. Бүгенге көндә дә менә бердә тик торган юк инде. Әле берничә эшне берләштереп шулай эшләп берибез. Мин эшләргә кирәк дигәнгә каршы бастым. Эшләргә кирәк. Сезнең бар бит инде атта гомер буе эшләй, өстенә бер киемдә кия алмый дигән мәзәкләр бит инде җитәрлек. Менә хәзер бүгенге 21нче гасырда безгә эшләргә кирәк дигән әйе. Чөнки бик менә һәм 30-ны узгач бик күп тарихлар күрәм. Гомер буе эшләп бернәрсез калучылар бар. Хәтта ки минем туганнар арасында да. График буенча җирде, тугры булды. Бөтен нәрсә буенча. Калды бернәрсәс, хәтта ки яңа җинаятьче дашырга мөмкиннәр. Менә шушыңа әле без әйләнеп кайтырбыз. Иң элек без гомумән алганда шушы трудоголикларга әйләнеп кайтыйк, әле шушы терминына. Эш корты, эш чире, эш чиреннән интегүче, эш кыллы дип әйтәләр. Аңлатма берип китсәгез дә, Гомәр абый, кайсы очракта бу трудоголизм шушы авыруга тиң, кайсы очракта бу мавыгу яки җиңелчә формасы? Трудоголизм ул бәйлелек, зависимость. Ул эш кешенең гомерендә эш кенә булса, бүтән бер нәрсә булмаса. Гаиләсе дә юк, дуслары да юк, хоббилары да юк, бер нәрсә юк, ул эшкә генә мәгълүм эш турында гына уйлап йөри. Эше булмаса, аның кәефе юк. Кеше белән сөйләшергә кәефе дә юк. Ине кайткач, туганнарының хәлләрен белергә теләге юк, тик кенә шул эш турында уйлый. Эшкә өйдә кайткач, туганнар әйтсә, әйдә безнең белән сөйләш әле. Минем иртәгә эшем бар, шул эш турында уйларга кирәк. Эше бетсә, ул бер нәрсә эшләргә кая көчен куярга белми. Гаепле сизә үзе. Гаепле итеп үзен сизә. Ул кешеләр үзләрен начар хис итәләр эшсез. Алар куркалар. Кулда
Карагыз әле, безне тыңлаучылар күпләр үзләрен таный башлаганнардыр, шулаймы? Ләкин эш безне күңелебезне күтәрсә, без эшне яратсак, ләкин эштән дә башка безнең ни булса хоббилар, кызыксынулар булса, шул чакта минем эшем дә яхшы бара. Шуның өчен менә кеше яхшы итеп җал итсә, Рокфеллер әйткән бит, эшегезгә бөтен вакытны үтерсәгез, сез акча эшләргә вакытыгыз калмас дип. Шуның өчен монда минем җал итәргә кирәк. Алай булса, эшкенә булса, бер яклы гына була ул. Уң ягы юк, ул сул ягы гына бар. Монда гомеребездә дә ярты кеше җири алмый. Монда да ике ягы булырга тиеш. Менә Раил әфәнде, кайчан эш сөю, эш белән мавыгу кайчан ширгә әверелә? Үзегездә сизгән бармы инде? Туктатып булмый торган нәрсәдер, ниндер эшне туктатып булмый. Мен бер ел эштемәгә бастым, әле берсе басыла, бит. Ширләп алдым мен бу шир белән. Хар үземне дәвалау этабында бейтәм була. Сынапта менә инде күп фикерне әйтте. Мен айгы шикелле бәхетле, минем үз бизнесым, үз хезмәтем, мин яраткан эшем, әмма ләкин аны эшне ия мин узган ел төрле кызыклы проектлар, марафоннар үткәрдем. Һәм инде төрле яктан камилләшүне кирәк санадым. Әгәр дә мин бизнес марафон үткәргәнем, онлайн бизнес марафон, 3 айда миллионер буламы дигән. Һәм инде аның ахырында үзем өчен бик күп кенә нәтиҗәләр чыгардым. Иң беренче чиратта сәламәтлек кирәк. Шуннан башланып китте безнең сәламәт иртә проекты. Безгә белемле булу кирәк. Бизнес белем, гомуми әдәбиятны уку, моннан китте әдәби марафон. Ягъни кеше һәр яклы үсеш булган чагында гына аның шәхес буларак ул үзенә күрә наслаждение бәйтем инде шундай рәхәт татыячак. Эш белән генә рәхәт тату минем шундай шырым булып алды, авырудан эшкә чумып, бөтен дөнья атып, ничектер авыруларны артта калдырып, кемдер эшкә сабыша, кемдер эшкә сабыша. Сез ничек менә шуннан яңадан чыга башладыгыз? Беренчедән Куллыктан әйтик, эш куллыгын. Куллыктан иң беренче чиратта нәрсә кирәк? Иң беренче чиратта окружениене үзгәртергә. Шуңа күрә мин күбрәк кешеләр белән аралаша башладым. Уңышка ирешкән кешеләр белән аралаша башладым. Һәм инде алар белән берлектә үземнең дә үсүне тойдым. Әгәр дә сез үсеш телисез икән үзегездә, инде уңышка ирешкән кешеләр белән күбрәк аралашырга, дуслашырга, танышырга һәм аларның тәҗрибәсен үзегездә сынап карарга кирәк. Ләкин алардан фанатик итеп башламаска инде теге. Фанатлаша түгел. Әлбәттә. Бар тик уңай якларда гына. Әмма ләкин гел китап кына укып утырырга кирәкми. Әгәр мәсәлән бер китап укыдың һәм аны тышынга ашырга кирәк. Әгәр дә син китап укуганда кайтып кала икән, ул теориядә кала, практикасы булмыйча аны гамәлгә ашырып булмый. Аннан соң менә журналистлар, син дә журналист, мин дә журналист, хыйн ягы, журналист редактор, 24 сәгать буе хәбәрләр карап барырга тиешмен. Әгәр мин хәбәрләр карап булмаса, мин һөнәремне бөтенләй ташларга тиеш булам мин. Мин аны ничек ташлыйм хәзер? Менә шундый яклары бар. Иң беренче кеше аңларга тиеш. Минем проблема бармы, юкмы? Ул минем һөнәрем проблеманы китерәме, юкмы? Туганнарым белән проблема буламы, юкмы? Мин көннәр буе хәбәрләр карап утыргач, бер кеше юк минем янымда. Шул чакта аңлагач, кеше үзенә әйтергә тиеш. Телимме мин үземнең гомеремне үзгәртергә? Телимме мин хәбәрләрдә карарга? Туганнарым белән дә, дусларым да булырга? Ничек ул минем эшемә булышыр икән? Ничек булышыр икән? Шул чакта аннары кеше инде шул проблеманы күргәч, шише башлагач, нинди юлларым бар икән дип. Аны эштә генә җирсә, монда ул соматик авыруларга сәбәп була, психосоматик авыруларына сәбәп була, һәм психик авыруына сәбәп була. Менә бүген бер яшь кыз белән сөйләшкән идем. Ул 2нче елдә эшли, карьерасын эшли. Ул әйтә, минем хәзер кызыксынусуларым юк. Менә физик яктан фитнеска җирим инде, кешем булсын өчен. Дөрес ашауны ашыйм, ләкин бүтән кызыксыну нәрсәләрем юк. Кияүгә чыгасым килми, балалар кирәкми. Минем эш кенә кирәк, карьера гына булырга тиеш. Ләкин аның инде хәлендә депрессия признаклары, симптомлары чыга башлаган. Шуның өчен хәзер аңарга дәваланырга кирәк. Шуның өчен ул эшкә бару, ул яшь чагында инде карьераны эшли башлаган, ләкин аның рәхәте юк. Ул аның организмына, сәламәтлегенә, дусларына
проблема китерә. Тәме булмый, димәк, эшләүнең. Менә эш сөйгәндә эшлисең дә, аның барыбер ниндер эшләгәннән соң ниндер тәме була, рәхәтлек хисе кичерәсең бит. Син кичермисеңме, Гүзәл? Минем берничә сүз әйтәсем килә, менә шул кызны яклап. Менә үзем яшь буын вәкиле буларак, шуны әйтәсем килә, беләсезме? Менә безнең буын хәзерге вакытта миңа 26 яшь. Минем кичә туган көнем булды. Һәм рәхмәт. Сез аның турында Эшендә уңышлар телибез. Рәхмәт, бик зур. Минем шуны әйтәсем килә, менә без менә шушы яшьтә 30-га кадәр булган яшьтә, менә сез барыгызда менә шул вакытта сез дә бит эшләгәнсез, үзегезне кызганмыйча, төрле проектларда да катнашкансыз, укыгансыз, йокламыйча төннәрегезне уздырып, нинди дә булса башка эшләр эшләгәнсез, яхшы мәгънәдә инде. Һәм менә минемчә, без хәзерге вакытта мин менә шундый этапта миңа эшләргә кирәк. Әлбәттә, шәхси тормыш турында да уйларга кирәк. Мин сезнең белән ул яктан килешәм, башка төрле хоббиларда, кызыксынуларда булырга тиеш. Ләкин минем менә үземнең дә күп кенә шундый дус кызларым бар. Алар ниндидер бер этапта менә шундый депрессияга, шундый депрессив хисләр белән яшиләр иде. Ләкин тора бара, яңа ниндидер бер сулыш алып, башка нәрсәләргә Яңа эшләр барлыкка килә. Алар үзләрен таптылар, башка нәрсәгә күчтеләр. Минемчә бу менә шуннан тормыш шунда бара бит инде. Һәм инде тагын гафу итегез, игътибарыгызны алганыгыз өчен шуны да әйтәсем килә, менә гомумән безнең халык бит ул гомумән шундый сыйфатка ия торган кеше. Без бит эш кортлары барыбыз да. Эшләгән кеше матур була, шулай бит. Безнең мәкалләребез дә татарда шундый. Әйе, менә бәлки безнең илебез менә шундый сыйфатка ия булмаса, менә шундый авыр вакытларда, сугыш вакытларында, ачлык вакытларында без менә мондый авырлыкларны кичерә алган идекме, юкмы? Менә бу Андый куркыныч сүзләр сөйләмәк. Безнең халык эшләргә ярата, бик яхшы эшли, ләкин яхшы эшләгәч, яхшы җырлый, яхшы бии, яхшы матур шигырьләр яза, матур әсәрләр яза. Шуларны язгач, дөньяда күңелен бөтен күкрәге белән сулыш белән сулап яшәгәч, шул чакта гына эшләп була рәхәтләнеп. Тормыш яме бары тик эштә генә булмасын өчен нишләргә? Әлеге сорауга җавапны эзләүне без дәвам иттербез, рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа гасыр каналында Таяны ноктасы тапшыру без дәвам итәбез. Рекламага китер алдан инде сөйләшә башлаган идек. Шушы эш кортларының, эш кылларының эшне аеруча сөючеләрне, эштән башка гомумән тормыш ямен күрмәүчеләрнең каян шикләрне билгеләргә. Менә әйтик, син сөйли башлаган идең, Гүзәл, менә мин әлегә яшь чагымда, бөтен кеше дә яшендә кайсыдыр бер периодта үзенә билгели эшли торган чор. Син үзеңә билгеләдеңме? Менә шушы яшькә кадәр мин эшлим. Аннан соң миннән дә принц көтеп тора. Аннан соң инде мин фидә ашарга әзерли башлыйм, мин табигать белән хөрзурлана башлыйм, һәм башкасы. 8 сәгать йоклый башлыйм, һәм башкасы. Беләсезме, менә мондый темага сөйләгәндә, моның турында сөйләшкәндә, шуны әйтәсем килә. Менә мин үзем өчен шундый нәрсә уйладым. Time management. Менә шуны әйтмәкче. Үз эшеңне һәр вакыт планлаштырырга һәм ял итәр эшендә күпмедер дәрәҗәдә вакытыңны тупларга кирәк. Һәм аларны аерырга кирәк. Минемчә, менә иң дөрес усул, иң файдалы усул шулдыр. Time management буенча менә чыннан да Айгөлгә сорау бирәсе килә, чөнки бары тик Инстаграмда гына карасак та социаль челтәрләрдә бөтен кешедә шакката ничек бар җиргә дә өлгерергә була. Менә чыннан да эштә дә, игдә дә ничек шикләрне билгелисең син, Айгөл? Мин тагын кабат әйтәм, ул кешенең холкына карый һәм менә инде йолдызлык астында туганда дип уйлыйм мин. Чөнки менә Гүзәлгә карыйм, ул арыслан. Мен кичә туган көн иде, минем иртәгә Алла теләсә, һәм без икебез дә арысланнар, менә күпме мин арысланнарны беләм, алар бөтенесе актив. Һәм инде менә бар менә мәсәлән балыклар. Алар шундый спокойный, тыйнакына. Алар мин балык. Әкрен генә, мин хатын-кызлар турында сүз алып барам инде. Алар менә шундый барсын да шундый әкрен генә эшлиләр. То есть мин менә шулай уйлыйм. Һәм тагын кабат әйтәм. Эшең яраткан эшең булырга тиеш. Әгәр дә син аңа яратып барасың икән, ул сизелмичә үтәде. Шуңа күрә менә минем балалар да бит инде быел улым бетерде, былтыр кызым бетерде. Мин аларга бер кашан да менә үзем әйтмәдем, менә бу һөнәр буенча барма, монда кирәкми дип.
Мин аларга менә шундый ирек бирдем, алар үзләре сайладылар. Чөнки аларга бит эшләргә киләчәктә, миңа түгел. Алар бит барачаклар ул эшкә. Шул вакытта Айгөл фанатларча, әгәр дә үз эшеңне яратмасаң, аңа кирип китеп эшләмәсәң, бер кеше дә атказанган артист булмый шулай бит. Ну күп кеше булмый. Кайберәүләрнең әлбәттә сәләте белән бәлкем булададыр. Күп очракта барыбер тырышырга, шул бөтенләй кирип китәргә туры килә. Син ничек уйлыйсың? Ул ниндидер бер период кына булырга мөмкинме? Әйтик, эшләп алдың да нарезрәк ялтасың. Я булмаса, әкрен-әкрен һәрбер көн дә мәсәлән гаиләгә дә калдырырга кирәк, вакыт калдырырга. Кирәк. Хатын-кыз өчен бигрәк тә кирәк. Әгәр дә инде мин инде кайвакыт үземдә сизәм, мәсәлән, минем эш күбәеп китә икән, мин күрәм, уже гаиләгә игътибар әзәя, һәм мин үземә так стоп. Менә үземә ниндидер тыйым куям, һәм инде менә бүген бер кая. Ну, мәсәлән, менә бүген мин шундый үземә бирдем, ант бер кая бармаска бар, ләкин барыбер менә чакырдылар. Барга туры килде. Раз икенчерәк фикердә, төрле кешедә ул төрлечә, индивидуаль. Бер кешегә бер төрле тайм-менеджмент кирәк, икенче кеше. Инде менә киңәшләргә килгән чагында нәрсә әйтер идем? Мәсәлән, без бер объект эзлибез. Инде ураммы, йортмы һәм башкасы. Әгәр дә без югалып калабыз, ничебез? Я кешедән сорыйбыз, я картадан карыйбыз. Тормышта да шулай. Тормыш юлыннан барган чагында, әгәр дә дөрес бармыйсың икән, туктап калырга кирәк. Киңәш сорарга кирәк. Югалуыңны аңлаганчы бик күп вакыт узса. Кемнәдер хәтта 60 яшькә җитеп тә акыл киреп, аннары зур уңышка ирешкән кешеләр бар. Татарда бармысың? Татарларда сирәк, чөнки Татарларда сирәк, алар тиз аңлыйлар, алар бит акыллы халык татар. Без бит акыллы, без бит булдырабыз. Анда кызык алгоритмлар бар. Менә тайм-менеджментта иң беренче теләк булырга тиеш, телим дип. Кызыгы нинди? Икенче ягында нинди юллар эзләрмен икән, логика дип. Өченче ягыннан җаваплык. Ул җаваплыкны аламмы, юкмы? Кем ул эшне эшләргә тиеш дип. Эштә дә шулай ук, ял иткәндә дә, хобби булганда да. Минем кызым балык бик тик дә утырмый. Җитез. Университетында да кызыл дипломга бетерде. Хәзер тагын икенче якка да укырга китте. Биеде дә, җырлады да, кайладыр төште дә. Ул кешенең хылкыннан килә. Кешенең башында менә шул схемаларны, алгоритмларны куя башласаң, тайм-менеджмент булса, шул чакта эш тә рәхәт бирә. Хоббилар да рәхәт бирә. Шул чакта минем ял итүем эшемә ярдәм була. Шул якта минем ял хоббиларым эшемә яңа идеялар бирә. Менә шундый яшәү рәвешен күрсәтә алсак иде без шәхесләр. Шулай ук Айгөл дә кем, гомумән татар шәхесләре. Безнең медиа шундый шәхесләр, танылган шәхесләр, популяр шәхесләр, алар чып-чынлыклап эш кыллары дип әйтергә була. Тулысынча билгеләр, популяр. Психолог әйткәнчә, һәрберсенең күпмедер менә ял вакытын күрсәтә, менә гаилә вакытын күрсәтә, эш вакытын күрсәтә. Һәм менә шундый мисаллар булса, хатын-кыз күзлегеннән. Әйтсәң иде, мисалларны көтәбез. Менә Айгөлдән калатан кемнәрне әйтергә була бездә? Мин мәсәлән, эш буенча шәхсән үземә кисәм, мин менә кызым белән йөрим, минем гаилә белән эш бергә. Алар минем телефон, ноутбук кисәмдә, һәм минем эшем бүленмәгән. Менә мин үзем мисал күпмедер. Ял бергә. Эш ял бергә. Офистамы мин, өйдәме, ашып куям, язам. Кичкенәсен карыйм, зурысын карыйм, бакчага китәм. Менә кичкенә генә мисал үземне әйтә алам мин. Мәсәлән, гаилә белән эш бергә бара. Һәм без бер-беребезне аңлыйбыз. Безгә җиңелрәк безнең эш шундый. Бар бит кемдер менә офиста утырга тиеш, заводта мәсәлән, алар бит китә алмыйлар эшеннән. Алар бит мәсәлән 9-дан 6-га хәтле графикка бәйләнгән, аларга авыррак дип уйлыйм мин. Әйдәгез бер видеозма карабыз, гына дәвам итербез. Трудоголик ул эшке проблемаларын хәл итмәс өчен тулай эшкә чумган кеше. Ул үзенең эшке проблемалары булганлыгын хәтта үзеннән дә яшерә. Төрле тышкы факторларга бәйләячәк сәбәбен. Әйтик, җитәкчесе күп эш бирә, яисә акча кирәк. Шунлыкта исә тышкы факторлар аның эшке халәтенә бәйле. Менә шундый фикер булды. Иназ, ничек уйлыйсың, өйдәге тәрбиянең роле нинди? Менә кичкенәдән кайберәүләрне, теге әйтик, безне шулай тәрбияләделәр. Безнең бит инде бөтен мәкаләләр бездә эш турында, калган эшкә кар ява, эшләгән кешене кешесе, яшәгән кеше матур була һәм башкасы. Бу кылларны үзебез тәрбиялибез кебек түгелме? Син ничек бәялисең? Мин инде әйтеп киткәнемчә, үзем дә шулай ук тәрбияләнгән авыл малае. Инде гел теге әйтәм бит, әти-әни кичкенәдән эшләргә дигән. Инде ул барыбер еллар үткән саен аңлыйсың, кулың белән әзрәк тотып эшләгән саен күбрәк акча эшли аласың.
Мин менә үзем өчен шундый нәтиҗә чыгардым инде. Мин башта менә монтер булып та эшләдем, пешәндә чаптым, көтүдә көттем. Ул вакытта андый зур хезмәт хаклары ала алмыйдыр мин. Менә бүгенге көндә шикелле хәзер мин менә бүген смартфон белән генә йөрим. Һәм мин күбрәк хезмәткә калам. Һәм инде шул сәбәпле үземә шундый теге нәтиҗә чыгардым инде. Кул белән әзрәк тотып эшләгән сайын эшне күбрәк акча эшләү мөмкинлеге бар кешеләрнең. Һәм инде моны башка кешеләрдән Бу һәр очракта түгел, без кул белән эшләүче кешеләргә, күпләргә шулай ук һәр кеше үз эшенең остасы булырга тиеш, һәр кеше үзен табырга тиеш, иң мөһиме шулай бит. Ә менә Гомәр абый, Иң мөһим тәрбияләү ул үзенең үрнәге. Үзенең ничек яши ата-анасы, бала шуны күрә. Ата-анасы тырышлап эшләсә, баласы да аңар әйтергә дә кирәкми. Аңар бер сүз әйтсәләр, чыгып бара иде ул көтүгә дә, пешәнгә дә, икенче балага бит 100 мәртәбә әйтсәң дә бармый ул, кача, авыруга сәбәпләнеп кала. Шуның өчен ул бала үзенең гаиләсендәге булган тәртипләрне күргәч, шулай итеп үсә ул. Шуның өчен үзебездән башлыйбыз. Без бергә эшләп, бергә ял итсәк, дөрес иттереп, аңарга гаиләгә ял итәргә күп сәгатьләр кирәкми. Аңарга ярты сәгатьтә җитә. 15 минутта җитә, 2 сәгатьтә җитә. Менә кызык тенденция, менә искә төште әле авылларда. Көтүгә чыгырга кеше юк икән. Миңа әти, әниләр сорыйлар, мин кайталмыйм, энекәш кайтып кирдем. 1000 ярым ди көтүгә чыгырга. Һәм чыгасы килми. Авыл халкының хәзер авыр хезмәткә барасы килми икән. Чөнки алар инде үз-үзләрен бәяли башладылар. 500 сумга, 700 сумга гына түгел, 1000 ярымга булса гына бәлки уйлар, ә булай гомумән юк. Менә шундый бөтен җирдә ул шулай. Тенденция хәзер. Авылда гына түгел, Казанда да без мәктәптә укыганда дежурный идек мәктәптә. Идән җуып, тәртипләнеп, ә хәзер бит беркем классында тәртипне ясамый. Яктан сөенергә кирәк, икенче яктан киенергә дә була инде. Сөенергә баш белән эшли башладылар, үзләренең кадерләрен туя башладылар кешеләр. менә Рөстәм, син ничек уйлыйсың, ни өчен элекке вакытта шуны ныклап эшли дә белгәннәр, ял итә дә белгәннәр, ә бүген күбесенчә ничектер кешеләр бер яктан, әйтегез, шушы чир белән авыручы кешеләр, шушы эшкортлар, эшкыллары бер якка табакна бара. Эшләсә, эшли дә эшли генә, ял итсә бөтенләй инде җәйлек ял итәләр. Бу нәрсә белән бәйле дип уйлыйсың? Алай түгел дип уйлыйсың? Мин алай түгел дип уйлыйм. Чөнки минем тирә-яктагылар алай түгел хәзер. Элек менә Син үзең генә шундый. Юк, менә элек менә әтиләр, әниләр 20нче гасырда, 21нче елга кадәр менә син әйткәнчә яшәделәр. Отпускыга алдылар да только ял иттеләр. Киттеләр анда Ленинградка, Сочига, Анапага. Аннан соң кайттылар да мәктәптәге эшләр укытучылар иде. Хәзер без алай яшәмибез. Мин дә килешмәс идем шулай менә минем менә тирәемдәге кешеләргә карасаң, алар менә хәзер бит мөмкинчелекләр бик күп. Телисең икән, син путевканы бүген үк ала аласың да китә аласың. Элек бит совет заманында менә мин әтиәнемнән карап әйтә алам. Элек бит инде ярты ел алдан путевканы алып, сөйләшеп, ничек торганда итеп инде чират торып, шулай елга бер тапкыр йөридерләр. Ә хәзер Кеше үз-үзенә үзе максат куйса, мин уйлыйм, һәм инде менә мин килешәм, барысы да гаиләдән тора. Балалар әгәр дә инде күреп үссәләр, аларга аңлатырга да кирәкми. Һәм инде барысы да менә шул тәрбиягә кала инде. Хәтта сакчылар да менә минем туган хатыным ягына туганнар сакчы булып та эшлиләр. Алар ялга китәсләр кисә, үзләренең напарнигына акча бирә дә, күчерәләр графикны. Менә шундый хәзер. Син ничек уйлыйсың, социаль-икътисади факторлар ни дәрәҗәдә мөһим менә шушы бик күп эшләүче кешеләрнең? Кайбер кешеләр бит эшләмәсә яши дә алмый, аның эш ул яшәү чыганагы. Ну димәк, монда нинди проблема бар инде, психологка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Кешенең үзенә ышанмаса, шуң чакта аның куркулар була. Хәзер бүген бер көн генә эшләмәсәм, 2 көн эшләмәсәм, акчасыз калам. Ул акчаны әрәм итеп ялга бирмим, капчыкка салып куям. Ләкин шулай капчыкка сала, акчаның бәясе бетә. Әле ул авыруга сабышачак. Авыруга сәламәтлеген югалтачак. Шуң чакта эчке проблемаларын карарга кирәк кешенең. Бүген безне караучылар арасында үзләрендә нинди булса шу билгеләрне сизә башлаган кешеләр, я булмаса туганнары, якыннары сизә башласа, нинди алгоритм киңәш итер идегез? Нәрсә эшли башларга кирәк? Якыннарына да үзенә дә нәрсә таян ноктасы? Иң беренче үзен сорарга кирәк. Минем күпме вакытым үтә
эшкә, күпме вакытым үтә үземә, минем туганнарыма ял итүгә. Таныштыра башлар икән, Минем эшемдән нинди сыйфат бар икән, минем эшемнең, аның эффективность, коэффициент полезного действия. Мин көннәр буе эшлим, ләкин акчаны эшли алмыйм, хәлдән таеп кайтам. Игә кайткач, җыгылып ятам, иртәгә көнгә хәтле ял итәргә тиеш. Шул чакта кеше үзеннән сорый. Туйдырды булмы миңа, туйдырмадымы? Гаиләмдә тынычмы, юкмы? Күңелле балалар көләме, юкмы? Хатыным елмаямы, юкмы? Шул чакта инде ул аннары үзенең теләге булса, шул чактан башлана ул инде. Юлны эзли, тренинглар үтә, тайм-менеджмент үткәрә. И иң мөһиме инде кемгә җаваплыкны бирәм? Үземәме, икенче кешегә? Җаваплыкны алмасам, мин әллә нинди кирәкмәгән уйлар табам. Авырыйммы, вакытым юкмы, иртәгә буламы, дүшәмбедән башланаммы, икенче елдан башланаммы дип, шулай итеп үзеннән җаваплыкны төшерә торган кеше була. Нәрсә генә дисәң дә, һәр нәрсәдә чама хисе булырга тиеш, һәр нәрсәдә балансны сакларга кирәк. Һәм сезгә дә эшегездә дә уңышлар теләп, рәхәт итеп ял итә дә белүне теләп, сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.